Казан дәүләт авыл хуҗалыгы университетында ачык ишекләр көне узды. Урман хуҗалыгы һәм экология факультеты профессоры Харис Мусин Татарстан радиосының иртәнге турдан-тур эфирында катнашып, яшь белгечләр әзерләүнең үзенчәлекләре, Татарстанда урманнарны үстерүдәге алдынгы тәҗрибә турында сөйләде. Яңа буын белгечләрен тәрбияләүдә күп еллар Саба урман хуҗалыгын җитәкләгән Нургали Миннехановның эш тәҗрибәсенә тукталды. Студия кунагы безнең дә кайбер сорауларга ачыклык кертте. Хәерле иртә, Харис Гайнетдинович. Сөйләшүне легендар урманчы Нургали Миннеханов урманчылыкны үстерүгә керткән яңалыклардан башлыйк әле. Нургали Миннеханович белән без бер лесудан чыккан кешеләр, ул да үзенең хезмәт юлын Кызыл Йолдыз урман хуҗалыгында Россиянең һәм Татарстанның атказан урманчысы Габдулхаков, Тимерхан Габдулхаковның кул астында эшли башлаган кеше. Мин шул ук лесуда эшләдем кайча яшьлегемдә. Нургали Миннеханович яшьлегендә шунда эшләп Саба лес промхозына киткән. Саба лес промхозы теге урта хәллегенә бер лес промхоз булган. Ул шуны менә үзенең сирәк интенсив, сирәкләү кисү сулын кертүе белән бик яхшы иттереп алга җибәрә, бердән агач материаллар барлыга килә эшкәртергә. Агач булгачны эшкәртәсең. Алардан төрле халык хуҗалыгында файдалана торган товарлар җитештереп, шулар белән бик алга китә. Икенчедән менә бу сул сирәкләп кисү. Ул вакытталарның белән Европадагы, без әйтәбез инде, урман фәне, урман сәнәгате Европада барлыкка килгән дип. Менә уланы шул вакытта үзенең сул иттереп кертеп, ул сул бик отышлы. Татарстанда урманнарны яңартуда нәрсәләргә аерым игътибар ителә? Бүгенге көндә безнең урманнарыбызның мәйданы Татарстанның 1,271,000 гектар. Шуның 1,231,000 Россия дәүләт урман фонды. Бездә инде ике заповедник бар. Берсе инде биосфера, Волга биосфера заповедниги, икенчесе инде национальный парк, милләт паркы, Түбән Кама. Һәм Казан шәһәренең һәм бүтән шәһәрләрнең инде әз генә күп күләмдә түгел, әз генә урман, шәһәр урманнары бар. Менә шушылар тәшкил итә. Бүген көндә урманлылык республикада 17% ярым. Бу күрсәткеч буларга тиеш, кешегә комфортны һәм уңай яшәү өчен 25%-тан да ким буларга тиеш түгел. Бу өлкәдә бүген безнең дәүләтебез дә, хөкүмәтебез дә, урманчылар да һәм гомумән кем хуҗалык итә җирдә барсы да шушы урман мәйданнарын арттыру өстендә эшлиләр. Монда инде беренче урынны алып тора Топельләр, шулай ук Усагыбыз, аннан икенче урында тора безнең Имәнебез. Урманнар белән әйләнә тирә мөхитнең бер бөтенлелеген саклап калу өчен нәрсәләр эшләргә кирәк дип уйлыйсыз? Урманны күбрәк карыйбыз агач материаллары дип инде. Урманның әле аның агач материаллары гына түгел. Аның турыдан-туры менә йогынтысы бар тирә-як мөхиткә. Тирә-як мөхит нәрсә ул? Безнең беренчедән чишмәләребез. 10 ел күрсәтте, кырлардагы, ярганаклардагы чишмәләрнең күбесе корып беттеләр. Кызганыч хәл, урман чишмәләре барсы да сакланды, суның күләме дә кимемәде. Урманнар чишмәләребезнең башы. Су яшәү чыганагы. Икенчедән сулый торган һавабыз. Урман һавасы, урманга килеп күрүгә, ой, ничек рәхәт сулыш алабыз дибез, ничек рәхәт безгә дибез. Моның барысында урманнар тудыра. Урманчылыкка белемле яшь белгечләр әзерләүдә нинди яңа алымнар кулланасыз? Урманның табигатен инновация һәм компьютер белән үзгәртеп булмый. Урманны өйрәнү өчен генә компьютердан, инновациядән файдаланып була. Урманның табигаты, характері, үсү мөмкинлекләре һаман шулай калдылар. Мин шуларга таянам. Бүген көндә инде бик күп кенә яңалыклар килде урман хуҗалыгына нәрсә белән. Агачларны менә мотор затлы, шундый бик файдалы агачларны үстерә алабыз.
клеткалардан, күзәнәкләрдән, инвертордан, булар инде зур яңалык. Аннары соң урман хуҗалыгына килде, авыл хуҗалыгына күптән бар инде ул селекция сүзендә отбор, сойлап, яхшыдан яхшыны булдыру. Менә бу өлкәдә без инде бу турыда үзебезнең студентларга бик яхшы итеп аңлатырга, бирегә тырышабыз. И менә biz узган урман юлын бүгенге яңалыклар белән бәйләп, хайран, яхшы теге студентларга үзләштерә торган итеп лекциялар укырга тырышабыз. Практически студентларыбыз да безнең инде әйтергә кирәк күбрәк авылдан киләләр, авыл балалары инде алар хезмәт сөючән, эшне яратып. Аннары безнең хезмәтебездәге нинди хезмәт, урманчы хезмәте. Бер профессиядәгән, бер һөнәрдәгән үзеннән соң җирне яшелләндереп, бизәп китмәй. Без утырткан агачлар, без тәрбияләп үстергән урманнар, алар безнең планетабызны, җир анабызны яшел үрнәкләргә бизәп, бездән соң инде менә шаулый безгә дуга булып баралар дип карарга кирәк әле, дин ягыннан да кирип китсәк. Шуңа күрә без балаларыбызны да менә шулай итеп тәрбиялибез. Менә җирдән аерылмаска. Харис Гайнетдинович, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Казан дәүләт авыл хуҗалыгы университеты профессоры, авыл хуҗалыгы фәннәре докторы Харис Мусин белән әңгәмә карадыгыз.